Саба районының Сабабаш ауылы халқының шатлығы зурдан. Биредә модульлы фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Ул сәламәтлек саклау илкүләм проект тыксаларында төзелгән. Тантанадан Диләрә Жаббарова репортажы. Сәламәтлек зур байлык ди халкыбыз. Шул саулык сагында торучы фельдшер-акушерлык пункты ачылу авыл халкы өчен улы шатлык. Яңа бина барлык заманча таләпләргә туры китереп эшләнгән. Видео күзәтү җайланмасы белән дә җиһазландырылган. Уңайлы шартларда халыкны кабул итү, төрле медицина процедуралары үткәрергә мөмкин хәзер. Бүгенге көндә 429 кеше яшәүче Сабабаш авылына медицина ярдәмен Гөлнәзирә Сабирҗанова күрсәтә. Ул сәламәтлек сагында 36 елдан артык хезмәт куючы тәҗрибәле фельдшер. Үзебезнең авылыбызда шушындай модульле фельдшер-акушерлык пунктының ачылу шатлыгы. Сабаш авыл халкына шушындай матур бина ачып биргәннәре өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ознакай Казан төзүчеләренең уртак тырышлыгы белән сафка баскан сәламәтлек пункты авылның иң уңайлы җирендә урнашкан. Уңган егетләр эшне тиз тоткан. Июль ахырында башланган төзелеш эшләре декабрь азагына тәмамланган. Шатлыкларын бүлешергә килгән район җитәкчесен Сабабашлылар ипитыз якты йөз белән каршыладылар. Безнең республика программа нигезендә эшләнгән бу фельдшер-акушер пункт үзәге һәм инде шушы программа нигезендә шундый матур бина халыкка бик кирәкле. Мондагы фельдшер инде 20 ел моны таләп итеп бирде. Аның элексе безнең бәләкәй генә бинадайы таләпкә туры килми иде. Бүген көндә таләпкә размеры буенча да, җиһазлану буенча бөтен таләпкә туры килә. Инде әйтәсем килә яңадан бик зур рәхмәт. Менә шушы программаларның нинди авыр ел булса да дәвам итүе белән Аллаһка шөкер, республикабызда һәм инде безнең районыбызда да бәләкәй генә авыллар булса да безнең ут, су, газ белән тәэмин ителгән һәм инде менә юллар мәсьәләсе шишлеп бетә. Шул вакытта менә шушы фельдшер-акушер пунктлары, клубларыбыз яңартыла, ремонтланыла, балалар бакчалары, мәктәпләре сакланып, һәм инде алар төзекләндерелеп барыла. Бөтенесе дә бүген көндә халыкның беренче сораган мәсьәләләре шишелеп барыла. Мин әйтәсем килә, бер шәһәргә караганда бер кайчы бездә ким түгел, мөмкин әле яхшырактадыр дип. Сабабаш авылы халкына беренче ярдәм күрсәтүнең сыйфатын арттыруга мөмкинлек бирүче яңа бина районыбызда 13-нчесе. Медицина хезмәткәрләренең эш шартларын яхшыртырга да мөмкинлек тудырган пункт авыл халкына озак хезмәт итсен иде.